Урманда гына түгел, күңелләрдә дә көз хакимлек итә. Ниһаять, әбиләр шуагын күрү бәхетенә дә ирештек. Менә сиңа мә. Әнә, алтын балыклар, җил дими, яңгыр дими, һәр вакыт ачык йөзле, кайфләре шәп. Күр әле, урманда гөмбә җыеп йөриләр. Ашый торган гөмбәләрне таныйлармы икән соң? Безнең илнең урман кырларында гөмбәнең ашарга яраклы 150дән артык түре очрый, ләкин шуларның бары берничә дистә түре генә киң кулланыла. Бу инде безнең картайган гөмбәме, Гөлия? Ой, айбат. Байлык. Нинди шәп гөмбәләр. Ничек үлән астында калган, әйме? Кара әле. Шәп. Әйдәле. Кисигәле. Карагыз әле күпме гөмбә. Нинди матур гөмбәләр. Моны шул яшарга була. Моны кызганыч алырга да шипчиста. Шипчиста уйлар. Моны шул яшарга була. Булар безне генә көтеп торганнар инде. Әхәт абый, без бүген нинди гөмбәләр җыйдык? Без бүген подряд Ашый торганнар. подряд җыйдык. Опята, груздя, сараишка и Ак гөмбә таптык. алып кайтабыз да хәзер. Яхшылар эшкәртәбез. Эшкәртәбез да, оннан утырып ашыйбыз. Яхшы, киттек. Нәзимә апау, безнең эшне кабул итеп ал. Әнә кара әле, күпме гөмбә җыйдык без. Шәпме? Ой, нинди матурлар, нинди күп. Россиядә бер сезон эчендә 150 мең тонна гөмбә җыялар икән. Бездә бүген шулар сафында. Тик агулануларда булып тора икән, шуңа белеп һәм карап җыярга кирәк. Әхәт абый бу өлкәдә зур белгеч, безгә ул бик теләп булышты. Рәхмәт аңа. Илсия белән бергә бары ашый торганнарын гына җыйдык. Хәзер инде эстафетаны сезгә тапшырабыз. Бигрәк әйбәт, әйдәгез бергәләп эшкәртербез, бергәләп җибарырбыз, чистартырбыз. Рәхим итегез. Әйдә бабай, уйнап җибәр әле. Безгә дә күңелле булсын, эшләргә дә җиңелрәк булыр. Я соза собан. Кызлары күрсәм кыздамын, колымна судамын, кыз дигәнем катын булса кыр кара. Дөрес эшкәртеп ашасаң, гөмбә кан тамырларына холестерин утыруга комачаулый. Шампиньоннар шикәр ширеннән дава һәм иммунитетны ныгытады. Әтәч гөмбәсе, лисичка, алар инде зарарлы бактерияларны юкка чыгаруга сәләтле икән. Һәм шулай ук стенокардия, йөрәк авыруларыннан ак гөмбә ашаганнарын беләм. Норад гөмбәсе, рыжик, алар инде туберкулезга аяк чала. Ә менә кәҗәнеке, ягъни сморчок диләр бит әле, ансы инде күз күремен яхшырта икән. Нәзимә апа, без буларны маринатлыйбызмы, тузлыйбызмы, нишәдә без бу гөмбәләрне? Кайнап тора торган суга туз салам да, шунда 10 минут кайнатып алам. Bütün гөмбәләрне дә кайнатам, чөнки ондагы начар бөҗәкләр дә шул вакытта юкка чыга. Шуңа күрә кайнатам һәр вакытта да гөмбәләрне. Аннан соң дуршлакка салып аны süзәсең, һәм süзгәннән соң салкын су белән тиз генә юып алам да, аннан соң маринад ясыйбыз. Маринад ясаган вакытта 1 килограмм гөмбә исәбеннән алына инде ул. Лавровый лист 2 лавр яфрагын салам, 3 гвоздика салам, 3 кара борыч. Аннан соң маринадлаган вакытта уксуссыз булмый, лимон кислотасыз булмый. Шуңа күрә һәр берсе алар үз пропорцияларында салып барыла. Һәм шушы тузны, шушы 1 килограмм исәмендә 1 калак ярым. Гөмбәләрне салганнан соң гөмбәнең өстендә 2-3 см биеклектә суы чыгып торга тиеш, күмәргә тиеш. Һәм аннан соң маринадлаган вакытта тагын шулык 30 минутка кадәр кайнатып алам. Стерилизовать ителгән банкаларга салам, урнаштырам инде. Һәм аннан соң пастеризовать итәм әле тагын. Карыйк әле нәрсәләр булганын Тукай районының от казанган кешеләре. Әхәт абый, бу нинди грамота сезгә бирелде? Оазис, бу бит Төркия түгелме соң? Бәйет, Төркиядә инде без беренче урын алдык бит. Самый лучший парлары дип безгә грамота, почетный грамота бирделәр. Быел бардыгызмы? Быел бардык. Мида май айында бардык.
Яхшы. Көзіккен енді бардық Қорғазыға, Египетке, Қоя жинасыз тағы, шираттағы сәяхәтігіз? Испанияға. Ох, яқшығына еріп қайтығыз, Ағатабай. Шулай болсын. Ояқлары ауыртмаймысыңыз? Ояқлар ауыртса, біз қойта бітсінде ваннаға кіреміз, қойнар су саламыз, бір пачка тұз, 1,5 литр уксус, 15 минут жатамыз, онан тағы шығып жүгіреміз. Тизден үлкеннер күні. Шулайда, Ағатабай, сіз гел харакетте, сізні түрлі кафеларда, концертларда, түрлі орындарда бейіп жүргеніңізді көрерге бола. Әйтігіз әлі, сізге неше еш, сіз мына өзіңіздің харакетшеніңіз білен көп ешлеріні қызықтырасыз. Яшалы мен 86 ғана толды бейт. Біздің шегіріміз шуында енді, береге болсын. Сізге олдағы күнде де нықлы сәлеметлік һәм ұзын ғымырлар тілейбіз. Бізге шундай жүр түрлі гіл харакетчен тұрмышын яратушан бабайлар, әбилер һәр вақыт керек. Рахмат, бек зор рахмат. 100 яшіктер Алла берсе, обязательно сені шақырабыз да, бізде жырлайбыз. Тизден оқытушылар күні якынлаша. Мен өзімде педагог боларақ барлық Тоқай районында эшләүче, шәһәребездә эшләүче бөтен педагогларны бәйрәмнәре белән тәбрик итәм. Саулык, сәламәтлек телим. Илсия, кеше көндіз мен сиңа бик озак шалтыраттым, олмадың. Нинди эшләр белән йөрдең син? Қоя, ишетерлек идем мен соң мин анда. Күрдем синең звонокны, ләкин соң иде инде яткансыңдыр дип уйладым. Син бит иртә торасың. Син мине эзләгәндә тимерче белән идем. Өебездәге декор өчен тимердән роза чәчәге ясатып йөрдем. Шундый матур булды. Үсмер чакта өйрәнгән шөгыль гомергә дә онытылмый икән ул. Тимерче Владимир да шундыйлардан. Аның әтисе гомере буе данлыклы тимерче булган. Аннан күреп, абыйсы да корыш тимерләрен үз кубызына бийткән. Ниһаять, алачыкта кече малайның да ут ялкынында йөзләрен кызартып, кайнар тимер кисәкләренә пешә-пешә әйберләр ясап карау теләге туа. Нәсел һөнәре шулай буыннар чылбыры аша бүген дә дәвам итә. Байтак юл үтелгән, күңелдән генә горурланырлык шактый эшләр майтарылган. Аның уста куллары кайнар утта кызып, камырга әйләнгән измәдән дага, капка бизәкләре, мунча өчен кирәк яраклар, өстәл, ишек күгәне, яки кирәкле башка әйберләрне куя да куя. Ихластан бөтен нишкәлекләрен белеп эшли Владимир Еремин. Әтисе остазы үрнәгендә эшкә чын күңелен бирә белә. Үсмер чактан эшләп үсү тормыш юлында һәр вакыт ярап куя аңа. Минем бөтен эшем, хезмәтем нинди дә булса файда китерү, кемгә дә булса ярдәм итү ди ул. Яшәү мәгънәсенең асылын шул тәшкил итә. Кеше эшләмәгән эшне эшләргә кирәк миңа. Яңалык тапмаган, үземә ачыш ясамаган бер генә көнем дә юк ди ул. Хезмәттә чыныккан, тумыштан тимерче малае бер кайчан да үзенең яшәү рәвешенә каршы килә алмый шул. Менә бүген дә ул минем үтенечне кире какмады. Бүгенге роза чәчәгем беренчесе түгел, һәм соңгысы да булмас дип белдерде. Җиңел генә күренгән роза чәчәген ясау өчен дә шактый вакыт китте. Дөресрәге төгәл 2 сәгать. Иң элек кайнар мичтә эретелгән тимер кисәгеннән чәчәк таҗлары ясау һәм аларны вакытында бөгеп бару таләп ителсә, аннан соң шактый вакыт яфраклар өчен тырышырга туры килде. 1300 градуска буйсынган тимер кисәгеннән әллә нәрсәләр майтарырга була икән. Бары тик фантазияң гына җитсен. Сиплисе дә җилисе дигән шикелле таҗларны һәм яфракларны беркетәсе генә калды. Матур итеп буяп та куйсак, мәңгелек роза чәчәге әзер. Кырары медальләре, ой, бигрәк пар килгәннәр булар аймыш, шундый матур. Илсия, мине өеңә син кайчан кунакка чакырасың инде? Инде аш бүлмәңә ремонтны кайчан ясап бетердең? Әллә нәрсәләр майтаргансыңдыр әле анда? Яңа бер төрле стиль күреп кайттым әле Гөлия. Әле йокы бүлмәсенә шуны кулланасы инде. Драпировка стиле дип атала. Күрәм синең монда эш кайный, гел үзгәртеп бетергәнсең өеңне. Минем өем кешенекенә ошамасын, ул заманча да, матур да. Шуңа күрә драпировка сайладык. Фотообойларда ялганган өлешләр кала, а драпировкада инде ул шофлар күренми, стенаның кимчекләре булса, алар күренми, чөнки ул каплана, тип-тигез була. Һәм рәсеме дә матур, безнең шәмне дә шундый төстә ясарга сайладык, шоколад төстә. Түшәм караңгы булса, стеналар киңләп күренә. Бу безнең нинди стильдә ясалган? Бу драпировка романский стильдә ясалган, замок романский стиль, готический, готика дигән стиль. Менә шушы синең тулы стенаны гына тукыма белән каплау, ягъни драпировка дип бит инде, күпме бәягә төште?
Бу стена драпировка белән каплау 40 меңгә төште. Әйдә мин сиңа декоративный полимерный идән күрсәтәм. Ул заманча, кешеләрдә андай әле юк. Менә мин шундый идән заказать иттем. Күптән интернеттан да карадым инде. Үзем рәсемне сайладым. Шундый ташлар, ул чын кебек. Кайвакытта басырга да куркасың. Диңгез дә яратам. Минем кухняда как раз диңгез ясалган. Шундый водопадлар бар, буранда ташлар да бар. Безнең бер стильдә инде, тегендә дә безнең драпировка готический стиль, таштан ясалган замок. Һәм монда да элементларны кулландык. Әйтәле, менә бу идәнне ничек ясыйларсың? Монда нәрсәләр кулланалар? Пленкамы бу, фотобоймы бу? Ничек ясалган бу? Пыяламы моның өслеге? Башта рәсем сайлана, дизайнерлар белән бергә интернеттан карап сайладык. Рәсем пленкага төшерәбез. Идән өстелеге яхшырап чистартыла. Аннары пленканы идәнгә җәябез һәм аның өстенә полимер сыйыклык җәйелә. Полимер сыйыклыкны җәйгәндә бернинди һавалар калырга тиеш түгел. Моны бары тик осталар гына эшләргә тиеш. Белгән кешеләр, профессионаллар. Лияна, менә без монда хәзер аның өстендә аяк киеме белән йөрибез. Ул ватылып китмиме соң, ярылмыймы? Ул мәсьәләдә ничек? Ул ярылмый, ләкин барыбер өйдә аяк кием белән йөрмибез бит инде. Ул пыяла кебек инде, ком белән нитсәң, өслеге сыдырыла. Матур бит Илсөя, Әйе. Ул чын кебек, таш, оста кебек, өскәрәк чыгарып тора шикелле. Күләме бар, әйме? Күләме бар, әйе. Әйдә мин сиңа тарттырылган түшәмнәрне дә күрсәтәм. Аш бүлмәсендә. Әйдә. Хәзерге вакытта тартып китерелгән түшәмнәр турында белмәгән кешене табу бик кыен. Бу түшәмнәр 50 ел элек Швециядә барлыкка килде һәм бик тиз арада бөтен дөньяны яулап алды. Бу түшәмнәр хәзерге вакытта иң яхшы вариант түшәмдә булган кимчелекләрне яшерү өчен. Эстетик күренешне озакрак саклыйлар. Урнаштыргач тигез ислек барлыкка килә. Бөтен пространствоны каплаган түшәм астында коммуникацияләрне дә яшереп калдырырга була. Пленка ПВХ түшәмнәргә караганда тукыма 15-20 тапкыр ныграк. Ул сулый, суны үткәрми. Тукыма ныклы материал. Бу нечкә армированный композиция ике яктан полимерный пропитка белән эшкәртелгән. Ул киселми, жыртылмый, тартылмый. Балалар уенчыкларын атсалар ялгыш. Ул бозылмый, осылынмый да. Салкыда чидамлы 40 градуска түзә һәм башка асыл белән ясалган түшәмнәргә караганда тартып китерелгән түшәмнәр бик тиз урнаштырыла. Бәя нәрсәдән тора? Яхшы материалдан һәм профессионал эшләүчеләрдән хасил була. Лияна, бокс белән шөгыльләнәсең мәллә? Бу сиңа шуның өчендер инде, әйме? Бу каретный стяжка дип атала. Ул да минем бөтен бүлмәмдә, йокы бүлмәмдә кешенекенә шомаган инде. Бик заманча, аерыласы килә кешедән. Шуңа шундый каретный стяжка ясаттым. Чөнки мин бу минем йокы бүлмәм, мин аны 3 өлешкә бүләсем килде. Монда карават тора инде. Менә бу өлешәйме? Бу өлешәйе. Монда телевизор була. Менә монда өстәл белән компьютер куям. Минем бу эш зонасы була. Монда гардеробная инде, шкаф, кием салырга. Хатын-кызның киеме күп инде. Әйе, әлбәттә. Хәзер әле монда ремонт кына бара, әле эшләп ясалып бетмәгән. Ләкин фотолардан карый аласың, минем монда уже дизайн проект ясалган. Монда күренә. Матур шу. Төсләрен үзең сайладыңмы? Төсләрен әйе. Кызыл һәм зәңгәр, әйме? Әйе. Яшәргә язсын, сау сәламәт булып, куанычын күреп өеңдә. Ясап бетергәч яшәргә чакырырмын әле.